10 елда без 2% баланы гына югалттык дип әйтергә була, ләкин был башкорт теле генә түгел, икенче булган ана теле дип әйтәбез инде. Татар теле, марий теле күп кенә 2% артыннан күп кенә баллар ханы тора. Шуның өчен был проблема безгә бик мөһим. Без уны күтәрәбез. Башкортстанда татар телендә белем бирүче мәктәпләр ничәү һәм алар кыскартымы соңгы 10 елда? Юк, улар кыскартылманы, ләкин баллар ханы унда әдәйде дип әйтергә була. Бүгенгә мин әйтә алам, безнең 23 мәктәп Өфөлә генә эшләй. Район буенча, регион буенча кирәк булса, мин сезгә цифрлар дибәрмен. Милли хәрәкәт бик кыскарды дип әйтә татар мәктәпләре Башкортстанда. Башкортстанда әйе, чөнки күп кенә вакыт 10 елга тиклем без уларга финанс бирә торганбыз. 10 елдан бу финанс кыскартылды. Һәм без бүген күрәбез, башкорт теле укыткан мәктәптәр Татарстанда улар әдәйде. Башкортстанда татар мәктәпләре турында? Юк, без уларга шундай максат куябыз, бүгенгә безнең баллар ханы кемергә тиеш түгел. Бу эштә алып барабыз. Инде телдә генә укымаһалар да. Һәм соңгы сорау, Уфада тагын бер татар гимназиясе кирәк дип саныйсызмы? Аңа ихтыяҗ бармы? Ата-әсәләр был һорау белән сыкһалар, без уны караячакбыз. Әле бу вакытта берәмдә Бүгенгә тәкъдим юк, бүгенгә класс асыл тәкъдиме бар. Тагы бер класс асыл бар. Башкарылачакмы? Ата-әсәләрнең тәкъдиме булгач, әйе эшләсәкме?